Selam. Кем тава минимум да пайдаланғанда бар. Мен шулай еремейім. Просто витаминдар жетмейді. Мен исемім Радик Кашапов. Мен көбірек уақытымны шалуда ауздырдым. Яшьлігімнен инде мен Петербургта яшадым 8 ел. 2004 жылда мен қайттым кері Қозанға. Демек, мен де Қозанда қазір тағын 9 ел яшаймын. Һәм мен бір 13 яшьтан жырлар язам. Мен русша язайдым. Неге русша жырлар язасың сен ғой? Чөнки сен тыңлайсың русша музыка, сен көрәсің алар шәп яздыралар, сен ойлайсың мен дә шулай булдыра алам. Татарча язарга бернинди ният, теләк юк. Неге? Чөнки әйтегез безгә, нинди сез беләсез иң билгеле татар җырчыларын? Мәсәлән, Салат Фәтхетдинов, әйме? Һәм сен ойлайсың, мен алай булайга теләмим, әйме? Чөнки нәрсә Айдар Галимов һәм Кая Айдар Галимов, Кая мин, әйме? Кая кызылрызлар, Кая мин. Шуңа кандай теләк юк, ләкин менә мин Казанга кайткач мин күрдем, безнең тирәдә бар төрле кешеләр, алар татарча җырлар башкаралар. Алар хәзер барысы минем дуслар. Һәм 14 елда мин Казанга кайткач, миңа Ильяс Гафаров дустым әйтте инде, менә безнең бар лейбл, Ями Music, әйдә шуңа кушыл. Мин аларга кушылдым инде, һәм мин уйладым, аларга кушылгач, миңа татарча гына җырлар язарга кирәк, һәм мин шул вакытта инде ялгышмасам бер ярым рус җырын яздым. Башкалары татарча гына, менә бу кем таный бу урынны, бу Реккеге Шерек күл. Рек шундый булган ул. Әйме артта Кирман күренә. Бу минем беренче альбомның презентациясе, аның исеме Таңгалар. Шуннан бирле мин бер 3 альбом чыгардым. Ләкин сүз анда түгел. Бу менә бу бинаның артында урнашкан, әйме. Кем белә, кем анда җырлый? Аның исеме Усал. Аның исеме Назым Исмагылов, Назымның туган көне булган. Беренче көн элек. Бу безнең Таткульфест фестивале. Бу ничек башланды ул? Мәсәлән, 2004 елда ялгышмасам, мин Камал театрында утыра идем, һәм анда чыкты бер абый инде шундый гитара белән тотып, һәм уйнады җырны, гитарага кушылып. Һәм аннары чыкты Камал театрының дирижеры Фуат Абубакиров әйтте, күрәсезме, татар җыры баянга гына кушылып, җырланмый кавакта башка инструментларга кушыла. Ул вакытта, мәсәлән, Мубай кебек, Зуля Камалова кебек җырчылар, алар, сирәк булганнар. Әйме һәм кеше гадәттә әйтә, менә без монда җырлар җырлыйбыз, сиңа әйтәләр, син шаяртасың, наверное, типа. Анда җырлар була алмый. Мен шуңа әйткәннәр, это прикол какой-то, алай кеше татар җыры була алмый инде шундый. Ләкин шулай вакыт бара-бара, җырчылар арта бара инде, һәм без 2018 елда шундый фестиваль булып чыгардык, ничек килеп чыкты ул. Райнур сөйләгән, безнең бар шара, мин татар сөйләшәм. Һәм без аны күрсәттек Миннехановка, Миннеханов әйтте, нигә бер татар фестивале бер елына уза. Чыкты сәйрәйме, Татар Республикасында бер фестиваль, татар җыры фестивале уза. Яшьләр өчен. Әйдәгез тагын бер уйлап чыгарыйк. Һәм шуны уйлап чыгардык, һәм 5 ел буе ул узды, 4 ел буе узды Кирмәндә. Аннары менә без бер елны үткәрдек аны китапхана артында. Бу димәк 10 сәгать кичке 10, монда сәхнә янында тора, кимендә 1000 кеше. Шуларның 1000 кешенең күбесе хәтта аңламый нәрсә монда бара. Бу кеше просто бара, теге без беләс 30 августта син йөрисең, монда йөрисең, тегендә йөрисең. Һәм син ишәсең, анда кемдер бик каты кычкыра, нидер музыка дәртле уйный. Һәм алар шулай кушылдылар, һәм менә бу шундый фестивальнең иң югары ноктасы иде. Мәсәлән, кешегә күрсәтсәм бу фотоны 13 елда, әйме, кеше әйтер, мин ышанмыйм бу әйбергә. Бу әйбер була алмый. Безнең лейбл бар. Лейблга 11 ел, 11 яшендә ул. Бу безнең ВК битендә без аны җыябыз инде һәрберсенең альбомнарының битлекләре. Менә бусы ялгышмасам соңгы 3 айда чыккан альбомнар. Һәрберсе төрендә сөйләп була инде төрле шундый анда Эльмир Низамов композитор. Анда аста керфекләрен сөю сазын уйнады, ул Егетләр Шаболовкада җырлар Мәскәүдә. Әйме чисто ул Ислам Валеев, Йолдыз Миннуллина һәм Нурбек Батуллаев ислам спектакльгә музыка. Туй күлмәге ул туй күлмәге инде, аңга тора да кирәк. Әйме, анда истәмәсәлән әнә шәйсез, җайсыз ул ятмас Дусай, ул Саба егете шундый җырлар яза. Шәй турында, бабай турында, бик популяр җырлар. Бездә хәзер кимендә 1000 җыр бар. Алар барысы да бераз аерылып тора. Безнең мәсәлән Болгар радиосына куялар икән җырны, безгә әйтәләр, искәртәләр алдан, сез курыкмагыз. Болгар радиосы белән бер нәрсә булмады. Biz şulay koyabız Zinatov, Ramazановlarını, başkalarını. Lakin hazır bunday da müzik koyabız. Bu bir uzak iş.
Шуны әйтергә кирәк, әгәр дә сез җырлар язасыз икән, бик начар гитарада уйныйсыз икән, минем кебек, сез безгә кушыла аласыз. Чөнки монда күп кешеләргә без кирәк идек, әйтәйек, сез җырны язасыз, син җырны язасыз, син җырлыйсың, анда интернетта чыгарасыз җырларны, әйдә безнең белән. Бу әйтәм, мин бер нәрсә белмим, мин куркам, миңа теге сәхнәгә чыгарга ярамый, юк, мин әйтәм, син ышан безгә, сәхнәгә чык, шуңа күрә, чөнки дөрес әйткәндә безгә кеше һәрвакыт җитми. Әйме? Татар вазгыяте шундый, татар даирәсе шундый, безгә һәрвакыт кешеләр кирәк, без анда әйтмибез, теге бераз үсеп ал, бераз белемне үстер, бераз белемне ал, анда нәрсәдер безгә аннары килерсен дип. Юк, безгә һәрвакыт кеше кирәк, без һәрвакыт кешегә ачык. Шуңа күрә безнең лейблга сез кушыла аласыз. Менә бу QR-кодны можно сканировать, кемгә кирәк. Бу безнең ВК-га күчәсез, анда безнең анда бер 500 альбом бар. Кайсы музыка сезгә ошыйса, аны һичшиксез табарсыз. Анда бөтен музыка бар. Бар металл, фанк, хип-хоп, джаз, бар пианино уйнаучы кызлар, бар анда теге татуировка үзенә кая җирләренә салган егетләр, фәлән-фәләннәр, барысы да бар анда. Шунысы кызык, бу музыканы тыңлаучы ярты кеше ул татарча аңламый торган кешеләр. Чөнки татар музыкасы ул нидә шундый сихри әйбергә ия, сез беләсез, моң дип атала ул. Аны татарча белмәгән кешеләр дә тыңлый нигәдер. Так, беренче проект турында сөйлим. Бу шагыйрь Йолдыз Миннуллина. Без аны белән 16 елда ясадык шигъри альбом. Ягъни мин анда музыка ясадым, уйнадым музыканы, ул шигырьләр укыды. Шундый формат, лекин анда әйберләр булмады. Хәзер, мәсәлән, татар китабы йортында еш шундый әйберләр үткәрәләр, музыка кушылып шигырьләр укыйлар. Бу минем фестиваль Җәдид фест. Менә каршыда бар моң мәйданчыгы. Җәдид фест насал, Җәдид фест бик уңайлы әйбер. Мен атыйм фестиваль банка. Банкага нәрсә саласыз, шундый фестиваль булачак. Кем эш аңлый дисәм дә нәрсә бу? Гомумән. Ну? Чилаут түгел инде, бу балалар мәйданчыгы, без аны аттык йомшак урман. Вот, йомшак урманда анда ятырга була иде, шулай музыка уйный. Кешеләр анда ял итә. Моны 2 кеше ясады, бер атна буе. Җәдид фестта без гомумән теләсә нәрсә эшли алабыз. Бу шундый безнең эксперименталь мәйданчык, без тикшерәбез, бу форматны эшләп буламы. Ягъни без уйладык буламы, мәсәлән, бер көндә ясарга менә шундый балалар өчен уңайлы урын, каялар теге йөгерә алалар, каялар уйныйлар, яталар, анда йоклыйлар, җылыйлар, бийләр, фәлән-фәлән, менә була икән. Шуны тикшереп карадык. Мәсәлән, менә быел безнең булган Җәдид фест ул багышланган инде Фатих Әмирханга. Кем белә, кем бу Фатих Әмирхан? Вот, ну, бу нормально на самом деле. Безгә, чөнки Фатих Әмирхан ул Тукай, Габдулла Тукай шәүләсе астында яши. Менә хореографический перформанс, әйме монда, мәсәлән, ярты кеше татар кеше түгел. Әйме, мәсәлән, менә монда тора уңдарак Илнур Гарифуллин ДЦП, ул минем яраткан биючем. Ул бик шәп хәрәкәтләнә, әйме, татарча сөйләшә ул. Ул, гомумән әйткәндә, театрның бер йолдызы. Әйме, менә монда утыра Алисия татар кеше түгел инде яртыча. Анда милирование килгән бер малай тора. Бу әйбер нәрсәдә. Әгәр дә сез татарча белмисез икән, ләкин сезгә нәрсәдер кызык эшләргә, сез гомумән әлбәттә бу чараларга кушыла аласыз. Чөнки шундый бар кайыкта фикер, менә кеше татар чарында татарлар гына катнаша, киләләр, татарча сөйләшәләр, әмма шундый кичкенә генә түгәрәктә алар үзләре белән кайнашалар, әле бер-берсенә акыллы фикерләр әйтәләр. Ул әлбәттә дөрес түгел. Безнең һәрбер чара, без әйтәбез, безнең Булаттат культ фест. Без әйтмибез, ул татар чарасы безгә татарлар гына килсен. Әйме? Безнең шәһәр чарасы, безгә шәһәрдә килгән кешеләр, безнең шәһәрдә яшәгән кешеләр безгә кушыла алалар. Шуңа күрә менә бу хореографик перформанста катнашты 14 кеше. Без алар милләтенә, диненә, бөтенсенә карамадык. Без аны берсенә каладык. Ага кызыкмы, аларның теләкләре бармы, алар гомумән нәрсәдә эшли алалармы? Алар бик рухландылар, тулы зал иде. Минем өтләнә буларак кабатланыр дип видеосын чыгарырбыз тиздән. Так, бу минем перформанс. Кем таный бу җирне? Инде бу җир? Ну, Кирмән, әйме, Кирмән. Вот Кирмәндә шулай без перформанс алып кердек. Бу безнең Культ фестның бер өлеше. Шунда монда төрле кешеләр бийләр, алар бийләр биналарына. Без уйладык, нигә мәсәлән шундый перформанс ясамаска, кая кешеләр биналарны бийләр, менә Илнур монда бии, ялгышмасам, хәтта бинаны түгел, ул бии нефтне. Нефтнеме бийме ул? Ага. Так, ул кем? Ага, Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Сәйдә Мөхәммәтҗанова монда кызык әйбер эшли. Без Печән базарында
bir тапкыр ясалып шундый будка. Будка эчендә утыра шагыйрь. Син шагыйрьне күрмисең, шагыйрь кешене күрми. Аңа утыра бер генә тыңлаучы, һәм шагыйрь аңа үзе шигырьләр сөйли. Шундый бик интим атмосфера анда туа инде. Кеше бу куана һәм Сәйдә инде бер шагыйрьгә рәхмәт сүзе ягыннан аңа җыр җырлый иде, шулай итеп. Язмасы бар аның. Мондый да формат була ала, мәсәлән. Так, бу рун язулары, бу безнең бер перформансның кисәге, без кавыкта перформанс ярасыйбыз. Шундый перформанс иде безнең инде. 4 рәссам, 4 музыкант, 4 рәссам ясый, берсе руннарны ясый, берсе латин хәрефләрен, берсе кирилл хәрефләрен, һәм берсе тагын нәрсә калды әле? Латин, гарәп калды. Гарәп калды. Һәм нәтиҗәдә инде иң узун баручысы булды гарәп хәрефләре. Чөнки без хәрефләрне оныттык, ләкин аларның яшәү рәвеше, яшәү узунлыгы иң зур иде. Шундай белән оныттык. Шулай анда катнашты, мәсәлән, рәссамнар, музыкантлар, төрле урыннардан, төрле белем белән килгән кешеләр. Так, бу нәрсә бу? Сез моны белмисез, кая бу? Актаныш, Кукмара, кая бу? Бу Швейцария. Швейцариядә без Ильяс Гафар белән төшергән фильм. Без 5нче елда утырдык, бер тапкыр өйдә утырабыз инде, алдык билетлар. Билетлар Рига, Брюссель. Билетларны алгач без аңладык, безгә ничектер Рига алырга кирәк бит әле. Рига без эләктек, машинага утырып, бик узак бардык, ләкин без уйладык, без барабыз кайда чит илгә, без нәрсә анда эшлибез. 2 кеше. Без уйладык анда фильм төшерергә. Чит ил татарлары турында алдык без камераның бәясе иде 25 мең. Бөтен фильмның бюджеты иде 100 мең. Бюджетның бәясе ул димәк без шаярма ашадык анда һәм чит кешеләр дә кундык. Анда җәдә шунда безнең фильм төшердек, анда чит ил татарлары турында. Шулай ук безгә бер көн дә булышмады. Анда дәүләтнең катнашы булмады. Безнең үзебезнең теләк кенә иде, без белмәдек ничек моны эшләргә. Гомумән бөтен нәрсәне монтажладык. Хәзер без инде икенче фильм чыгардык, ул фин татарлары турында. Аны шулай ук табарга була интернетта. Бу мин үзем катнашкан фильм, бу фильмның исеме Шихаб Хазрат, ул Шихабеддин Марҗани турында. Кем белә, кем ул Шихабеддин Марҗани? Бер сүз белән әйтеп буламы? Ул бик танылган кеше, әйме? Вот күз алдына китерегез. 1850 ел Шихабеддин Хазрат, димәк, ул беренче мәчетнең имамы. Һәм аны күпчелек кеше аңламый. Чөнки ул нәрсә, ул яңалыклар кертә. Мәсәлән, ул әйтә, иске шакырга кирәкме, яңа шакырга кирәк, мәсәлән, рус телен белергә кирәк анда. Һәм менә бу әйбернең хикмәте нәрсәдә? Бу гомумән фотография. Бу гомумән беренче татар имамы ясаган фотография. Чөнки имамнар әйткәннәр, без фотога төшә алмыйбыз, чөнки бу безгә шәригать кануннары рөхсәт итми. Һәм Шихабеддин нәрсә әйткән инде? Менә фотография, ул рөхсәт бар, чөнки ул рәсем түгел, ул физика, химия, фотога төшергә ярый, әйме? Һәм үзе фотога төшкән. Шуңа әйтергә кирәк, фотога төшкән ул Лондон энциклопедиясе өчен. Хат язганнар Лондоннан. Әйткәннәр, менә без беләбез сезнең шундый атаклы галим булуыгызны, һәм без җибәрәбез безгә фото. Ягъни бу сүз нәрсә турында? Хәзерге вакытта безнең өчен Шихабеддин Марҗани ул нидер бер хатта аңлаешлы булмаган галим. Сезнең берегез дә әйтә алмый нәрсә аның теге чом прикол, әйме, теге нәрсә әйткән соң, нәрсә кызыгы булган соң, теге без әйтәбез, Габдулла Тукай, мәсәлән, белмим, теге татар телен улап чыгарган, әйме, Башир Рамиев анда ЭВМ улап чыгарган. Нәрсә эшләгән Шихабеддин Марҗани, аны аңлатырга кыен. Әйме, ләкин без әйтәбез, ул бөек галим, әлбәттә. Ләкин 170 ел элек кайбер кеше өчен булган ул сәер идер бер адәм үзенең идеялары белән, һәм ул шул идеяларына ышанып алга сөргән, алга барган. Бик җиңел буларга, мәсәлән, теге нидер нәмундый кешеләргә хәзер кушылып әйтергә, менә булай дөрес. Алай эшләргә кирәк. Бу татарча була ала, фәлән. Әйме, менә үзеңә ышанырга бик авыр икән. Менә шундый минем проект бар, 100tatar.ru. Шулай сайт ул. Бу татар җырлары турында. Анда 100 җыр, һәрбер җыр үз вакытында язылган, сәна кирә аласыз. Һәрберсе турында анда татарча да бар варианты, русча да варианты бар. Без сораштан инде кешеләрдән нинди гомумән татар җырлары безнең тормышыбызны тасвирлый. Анда беренче җыр туган тел, казакта җыр ул әйтелмешкә кайтам әле. Икесе дә бик
мөһим безнең өчен. Һәм шундый кызык әйбер, мәсәлән, сезне 30-нчы елда яшәгән кешегә без куябыз икән, мәсәлән, менә бу вакыттан язылган салкын чәйне. Бу нәрсә әйтер? Бу гомумән татар музыкасы түгел, болай эшләргә ярамый, сез нәрсә шаштыгызмы әллә, нинди әйбер бу теге 30-нчы елда яшәгән кеше. Хәтта без 60-нчы елда вакытында булган, 50-нчы елда композитордан сорашак, хәзер бармы, мәсәлән, татар музыкасының өмете, киләчәге? Юк әйтер, бер нәрсә юк, Рәшит Вахапов кына бар. Башка кешеләр юк, все бетте, Рәшит Вахаповтан соң беркем дә булмаячак. Һәм анда хоп 60-нчы елларда Әлфия Авзалова белән Илһам Шакировның йолдызы балкый. Хәзер вакытта шулай әйтәләр бит инде. Менә бездән соң бер нәрсә булмаячак инде, бетә инде хәзер бөтен нәрсә. Менә элекке вакытта ничек шәп булган иде ди безгә абыйлар инде. Все, сезнең теге миссиягыз юк, сез теге үләргә тиеш кенә, әкрен генә. Рәхмәт сезгә. Менә бу кем, беләсезме кем бу? Бу сәер труппасы, бу 1908 ел дип әйме. Сәер труппасы Оренбургтан килгән, бу нәрсә татар театры. Нәрсә гомумән татар театры хәзер вакытта. Ул татар мәдәниятенең нигезе, сез барыгыз театрга йөрисез. Татар театрында яралган җырларны беләсез. Гомумән теге бөтен актерлар алар татар театрыннан. 100 елдан артын элек сез гәҗитләрне ачсагыз, анда язалар иде, татар театры беркемгә кирәкми. Ул инде сәер әйбер. Татарларга хас түгел ул, нәрсә инде сәхнәдә кыланып чыгарга, гомумән хатын-кыз шулай эшләргә тиеш түгел, менә ачык йөз белән йөрергә кайдыр, мәхәббәт гыйшыкны күрсәтеп йөрергә. Бу безнең теге мода кысман. Ул вакыт бара-бара, ул китерәйме, ләкин хәзер бераз бар. Кариев театры, Тинчурин театры, Камал театры, Әтнә, Әлмәт, Минзәлә һәм башкалар. Шулай итеп, татар театры сәер әйбердән инде әверелде, шундый татар мәдәниятенең шундый нигез ташына, доминанциясына һәм фәләнне. Нигә мин моны әйтергә телим? Бу минем QR-код, кемгә кирәк, ушалас, анда минем бөтен проектлар бар. Ин авыр әйбер, шуны кабатлыйсым килә, үзеңә ышанырга һәм теләгәнчә эшләргә. Татар теле ул шундый, гомумән татар төшенчәсе, татарлык төшенчәсе бик төрле әйбер. Сез беләсез, бар фин татарлар, алар башкача сөйләшәме? Алар әйтәләр. Ради без сине аңламыйбыз, мәсәлән. Кытай татарлары бар, төрки татарлары бар, мишәрләр, бар, Себер татарлары, бар, хәтта меманда бар. Актаныш татарлары мәсәлән, бар һәм Буа татарлары, барысы төрле. Сез барыгыз да төрле кешеләр. Бар юк бер ниндидер теге дөрес дигән әйберләр, бар ниндидер ялгыш булган әйберләр. Сезнең шундый бар зур бәхетегез, сез ялгыша аласыз. Әйме? Сез ялгышсагыз, башка кешеләргә булачак шундый дәрес. Шуңа күрә мин сезгә өндим, вакыт булганда, сез яшь булганда әле, күбрәк ялгышыгыз. Минем кебек, чөнки ялгыштан соң ялгышу иң зур бәхет икән. Шунда рәхмәт.